Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда бер тапшыруы. Әйе, хәзрәтләребез төрле. Аларның гадәтләре төрле, холыклары төрле, тормыш юллары төрле. Ләкин аларның һәрберсендә дингә килү юлы тарихы берләштерә. Һәм бер тапшыруында без хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Бүгенге чыгарылышыбызның кунагы мәркәзебезнең Рауза мәчете имам-хатибы Илнур хәзрәт Вафин. Бер тапшыруын мәркәзебезнең Рауза мәчете имам-хатибы Илнур хәзрәт Вафинның эш бүлмәсеннән башлап җибәрәбез. Илнур хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сезнең күрүегезгә Илнур хәзрәт бик шатбыз. Рәхмәт мәркәзебезнең Рауза мәчетендә безне кабул иткәнегез өчен. Хәерле имен тапшырулар булсын иде. Амин. Амин. Без дә бик шат сезне менә яңадан үзебезнең Рауза мәчетендә каршы алырга һәм инде сезнең белән аралашырга Аллаһ Тәгалә менә җиңеллек бирсен һәрберебезгә. Хәзрәт, тапшыруыбызның башында Рауза мәчетенең тарихын тыңлап китәргә теләр идек. Сөйләп китмәсезме икән? Бисмилlah, әлхәмдүлилләh, инде Рауза мәчетенең тарихы аның андый зур түгел. Бу әле яңа мәчет 2022 елның 28 сентябрендә инде үзенең ишекләрен ачып, инде беренче инде безнең мәхәллә халкын кабул итеп, ачуга инде безнең инде рәисебез Рөстәм Нургали улы Минниханов та килеп, башка зур кунаклар килеп, шулай ук ачу тантанасында безнең инде мәчетнең булсын, ачылсын, эшләсен дип башлап йөргән инде Радик Рауфулы Гайзатуллин да булып, аның туганнары да һәм инде бик күп кемнәр менә монда катнашкан, үзләренең эшләрен куйган кешеләр белән инде без аны ачып җибәрдек. Аңа хәтлек инде әлбәттә бу проект эшләре, төзү эшләре, ләкин Аллаһның ярдәме белән инде менә бу кешеләрнең иганәчеләрнең ярдәме белән инде мәчетебез ул бик тиз сафка басты. Ел ярым эчендә инде ул менә төзү башланганнан алып ел ярым эчендә ачылды. Һәм әлбәттә күп менә бу районда торучылар, хәтта бу районда гына түгел, күрше урамда тора торган апалар да инде мәчет ачылгачтан, телевидениедә күрсәткәчтән инде килделәр, кайда соң ул мәчет дип. Без менә күрше урамда торып белмәдек монда мәчет төзелгәнен һәм менә шундый тиз рәвештә ачылганын белмәдек, белми дә калдык дип, ничексез шулай тиз ачтыгыз дип сокланып килүчеләр булды. Ләкин әлхәмдүлилләh инде без инде яшь мәчет булуга карамастан мәчет ачылып эшне башлап җибәргәннән инде шулай ук мотор иттереп коллектив белән эшләп инде хәзер бүгенге көндә 270 кеше безнең гыйлем алучылар, бу инде балалар, олылар, хәтта быел туры килде менә кичке группаларны, хатын-кызларны 2 группа ясарга без инде берәр группа алып бара идек, чөнки укучылар саны да артты. Һәм әлхәмдүлилләh аларга гыйлем бирүче безнең остазларыбыз да инде бар, аларны да инде без тупладык. Һәм менә бу инде бер юнәлеш булса гыйлем бирү, икенче юнәлеш бу монда безнең инде мәчеттә эшне алып бару. Һәм бик күп юнәлешләр, әлхәмдүлилләh, менә мотор иттереп, бөтен бәйрәмнәрендә, бөтен чараларны да бу балалар белән эш булсын, бу хатын-кызлар, ир-атлар белән эш булсын, һәм гомумән гыйбадәт булсын, барысында инде алып барырга тырышабыз. Болашак елларына әйдәм кайтыйк әле, Илнур хәзрәт. Сез кайда һәм кайчан тудыгыз, нинди гаиләдә үстегез? Мин үзем тумышым белән Лаеш районы Пәрәү авылыннан, бу инде ерак түгел безнең Казаннан 45 километр гына, 1986 елда туып, шунда инде авылда үсеп, белем алып, инде әтием укытучы, без инде укытучылар гаиләсеннән, гаиләдә инде без 4, мин, сеңлем һәм әти-әнием. Инде авылда булгачтан бу гадәти авыл тәрбиясе, мәктәптә гыйлем алу, аннан соң инде соңрак менә югары уку йортына керү. Әйбәт. Кичкенә вакытта нинди бала идегез, Илнур хәзрәт?
Кичкене вакытта инде авылда нинди бала булып була, без инде әлбәттә урамнан кирми идек. Һәм гомумән без теге өйдә утыру дигән әйбер юк иде. Елның нинди фасылына булуына карамастан, бу яз көнеме, кыш көнеме, чөнки бозда да баткан вакытлар булды, төрле вакытлар булды. Без инде чын авыл тәрбиясе алып үскән, елгалар, урманнар, сулыклар, күлләр калмаган. Һәм шулай инде эш белән, чөнки авылда башкача булмый, эш белән тәрбия алган, шул вакытта инде укуны да калдырмаган, менә шундый тәрбия алып, шук булып, уйнап үскән егетләр. Илнур хәзрәт, мәктәп елларыгыз ничек узды? Сез яхшы укый идегезме? Әти укытучы булгачтан минем инде әлбәттә сайлау мөмкинлеге юк иде. Сайлау мөмкинлеге юк иде, шуңа күрә мәктәптә инде тырышып укырга туры килде. Һәм әлхәмдүлилләһ, инде мәктәптә бишле билгеләрне генә укып, һәм инде шул алган гыйлем белән инде киләсе югары уку йортларында да укырга әлбәттә җиңелрәк булды, ләкин инде мин менә хәзерге белән чагыштырам, әлбәттә безгә бәлки бишлегә уку җиңелрәк булгандыр, чөнки хәзерге темплар белән чагыштырганда ничектер җиңелрәк булды безгә укырга ул вакытта. Һәм гомумән теге укытучы гаиләсеннән булгачтан да инде җиңел бирелә иде бөтен фәннәрдә. Гомумән мин инде күбрәк ярата идем математиканы. Математика, алгебра, менә бу экономика, политика, бу инде безнең җәмгыять белеме, хукук, менә ул алар инде бигрәк тә миңа кызык иде һәм җиңел бирелделәр. Һәм булай алганда инде бөтен фәннәрдә инде иң яраткан фәннәр әлбәттә физкультура. Физкультура булды, ул инде бөтен егетләргә хас. Ләкин укырга әлхәмдүлилләһ җиңел иде. Хәзрәт, тәрбия, тәүфиq, тәртип мәсьәләсендә балачактан алып бүген безнең каршыда утырган Илнур хәзрәт Вафин нык үзгәрдеме? Аерма байтакмы? Әлбәттә инде балачакта син үзеңә рөхсәт иткән күп кенә гамәлләрне син хәзер инде бүгенге көндә үзеңә рөхсәт итә алмыйсың. Бу инде җаваплылык белән инде башка үзеңне башка рольдә хис итүе, чөнки син инде хәзер бала түгел, син үз гамәлләрең өчен җавап бирәсең, аннары соң инде синең үзеңнең дә балаларың бар, аларга да үрнәк булу һәм инде үзеңнең тоткан менә бу урының, синең хезмәт иткән урының да өстәмә җаваплылык өсти. Күрә әлбәттә инде балачакта күпкә инде иркенрәк иде, иреклерәк иде. Бәлки шуның белән җиңелрәк булгандыр да, рәхәтрәк булгандыр да. Бүген инде әлбәттә алай түгел. Бүген инде син үзеңне гамәлләрең буенча контрольдә тотасың. Хәзрәт, балачакта мәчетне күргәндә ниндидер бер җылы хисләр уяна идеме? Балачагызда дингә карата мөнәсәбәт нинди булды? Безнең авыл уртасында мәчет урнашкан. Без кичкенә вакытта ул мәчетне салдылар зур иттереп, инде зур бурап, менә шул мәчетне салган вакытта безнең инде өйдән мәчет ерак түгел иде. Без шул бура өстендә уйнап, шавып, аннан соң инде аны күтәрә башлагачтан, шунда качыш уйнап, аның әле подвалы да бар иде. Без шунда уйнап үскән балалар, әлбәттә инде син менә шул нигездә, шул мәчеттә уйнап үскәчтән, әлбәттә ул синең күңелеңә ничектер якынрак. Мәчет инде авыл уртасында булгачтан да, әлбәттә инде мәчеттә булган чараларда, бу гаит намазларында без әлбәттә катнаша идек, килә идек. Ләкин ул вакытта әлбәттә бер нинди дә фикер дә, уй да юк иде. Инде соңрак хезмәт куермын дип, менә андый өлкәдә, дин өлкәсендә хәзрәт булып, имам булып, әлбәттә андый уйлар юк иде. Татар гаиләсендә дини тәрбия булдымы? Сезнең гаиләдә дин белән ничегрәк иде? Безнең гаиләдә дини тәрбия ул барды уртача менән ул вакытта, бу 90-нчы елларда, без бит инде 90-нчы елларда безнең дин нинди дәрәҗәдә икәнен бөтенебез дә беләбез, безгә сөйләргә кирәк түгел аның турында. Бу уртача дини тәрбия иде. Без гаиләдә тулысынча менә бүген безнең атаклы хәзрәтләребез, гомумән хәзрәтләр, инде алар кичкенәдән дини тәрбия алып үскән, аннан соң мәдрәсәгә укырга кергәннәр, әлбәттә
андый дини тәрбия аларныкы шикелле булмады. Хәзрәт, кем булырга хыялландыгыз? Әгәр имам хатип булмасагыз, кем була идегез? Кичкенәдән мин хыялландым летчик булырга, очучы булырга. Чөнки минем әтием дә самолетлар ярата иде. Гомумән ул да инде летный училищега барган җирдән инде авылны сагынып кире әйләнеп кайткан кеше. Шуңа күрә кичкенәдән мин никтер самолетлар турында уйлый идем, бу очкычлар турында уйлый идем. Һәрбер үтеп киткән очкыч ул инде күңелемне тирбәтеп җибәрә иде. Ләкин инде үсә бару тәртибендә, мәктәптә уку бару тәртибендә бу зуррак, олырак классларда әлбәттә инде менә бу математика, экономика, хукук, җәмгыять белеме үзләренең тәэсирләрен иттеләр һәм күбрәк инде мин кызыксына башладым менә бу икътисад, финанс өлкәсе белән. Хәзрәт, ялгышмасам, шул финанс белгече булып, шушы мәчет төзелешенә дә тотынасыз. Менә инде әйткәнемчә укып бетереп, инде мин кирдем шул икътисад, финанс өлкәсендә гыйлем алу өчен, ул вакытта инде Казан икътисад финанс институтына, хәзер инде ул Казан федераль университетына караган уку йорты, анда инде 5 ел менә бу икътисад, финанс фәннәренә бик каты төшенгәннән соң, инде үземнең юлымны шул менә икътисад, финанс өлкәсендә дәвам итеп эшләп киттем. Әле ул гына түгел, инде менә бу укыту, шуннан соң инде институтны тәмамлаганнан соң укыту өлкәсендә дә үземне сынап карап, студентлар белән эшләп, инде 2011 елда экономика фәннәре буенча диссертация яклап, инде соңрак инде менә шул финанс өлкәсендә эшләргә туры килде. Мин гомумән башка өлкә кешесе, башка өлкәдә эшләгән һәм инде гомеремне менә шул өлкәдә инде багышлармын дип уйлап, шул өлкәдә хезмәт куйган җирдән генә инде менә әйтәм бит, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, көтмәгәндә, уйламаганда, бик тә тиз арада менә тормыш үзгәреп, инде менә шушында инде кирип, хәзер шушында хезмәт куябыз. Бу мәчетне сала башлагачтан инде аны мәдрәсәгә кирип, мәдрәсәдә гыйлем алып, шул гыйлем белән инде менә монда мәчетнең ачылышына инде мәдрәсә гыйлеме белән, диплом белән монда килергә туры килде. Ләкин әлбәттә бу алган гыйлем, менә бу дөньяви гыйлем, финанс өлкәсендә булсын һәм дөньяви тәҗрибәдә инде монда мәчеттә эшләргә әлбәттә бик каты ярдәм итә. Бергә бер тапшыруның блиц сораштыру өлешен аяк басабыз, Илнур хәзрәт. Әлеге өлештә хәзрәткә 2 төрле җавап тәкъдим ителә һәм ул бар тик берсенне сайлап алырга тиеш була. Сез әзерме? Әзер. Беренче категория – буш вакыт яки хобби. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү, Илнур хәзрәт. Күбрәк хәзер китап уку. Ләкин спорт белән шөгыльләнергә дә бик яратабыз. Әлбәттә, икесе дә файдалы. Хәрәкәт итү төре – велосипедта йөрү яки машина йөртү. Кызганычка каршы машина йөртү. Гаилә категориясе – үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү. Балаңның уңышка ирешкәнен күрү әгәр әлбәттә мөһимрәк, ләкин үзең уңышка ирешми торып, балаңны уңышка ирештер булмый. Гомер категориясе – яшь калу яки тәҗрибә туплау, хәзрәт. Әлбәттә тәҗрибә туплау. Гыйлем категориясе – остаз булу яки сәләтле шәкерт булу. Сәләтле шәкерт булмыйча остаз булып булмый, шуңа күрә остазны сайласам, икесен дә сайлаган булам. Яскиткәч. Һәм финал категориясе – уңышлы бүген яки якты киләчәк, Илнур хәзрәт. Бүген уңыш булмаса, иртәгә якты киләчәк булмый, шуңа күрә якты киләчәкне сайласам, икесен дә сайлаган булам. Исегезгә төшерәбез, эфирда бергә бер тапшыруы һәм без бүген мәркәзебезнең Рауза мәчете имам хатибы Илнур хәзрәт Вафи белән гәбә карабыз. Илнур хәзрәт, әлхәмдүлиллаһ, без Рауза мәчетенең намаз залына күчтек. Димәк, дин юлы турында сөйләшер вакыт килеп җитте, иншаллаһ. Һәм беренче соравыбыз, Илнур хәзрәт, сезгә шундый булыр. Кайсы мизгелдә дингә килергә уйладыгыз? Бу юл катлаулы, сикәлтәле булдымы? Бисмилlah, әлхәмдүлиллаһ. Инде иң беренче мин исемә төшерәм менә хәзер дингә
килү, гыйбадәткә, Аллаһ Тәгалә юлына басу башланды. Инде мин беренче курста Казанга килеп, беренче курста укый башлаганда, безнең авылда безнең инде яшьтәш булган бер егет фаҗигале төстә, алар машина белән авылга кергән вакытта фаҗигале төстә машина капланып вафат булганнан соң, инде уйлана башладым. Ул вакытта мин яши идем, үзебезнең дәвәнием дә Казанда, һәм инде шуның белән уйлап инде менә ул егетне күмгәннән соң, менә дин турында уйлый башладым. Без ничек яшибез, кая барабыз, ничек китәбез һәм кая китәбез. Менә шул уйлар инде алып килде әкрен-әкрен минем инде дин юлында булган дусларым да, алар инде иң беренче чиратта нәрсәдән башланды? Бу җомга намазларына йөрүдән. Инде миңа тәкъдим килде, әйдә, Илнур җомга намазына. Мин инде башта юк, вакыт юк, укырга, тагын бер тапкыр, һәм инде бер 5нче тапкырда үземә дә инде уңайсыз була башлады. Менә бу каршы килү һәм инде җомга намазына барып, хәзрәтне тыңлаганнан соң, инде чынлыкта да бернинди каршылыклы фикерләр юк һәм гомумән дөрес инде мәгълүмат кенә алганнан соң дин турында һәм инде уйлана башлап, һәм менә бу ике әйбер бергә туры килгәннән соң, менә бу фаҗигале төстә китү дә кардәшебезнең һәм инде минем кардәшләремнең менә җомгага чакырулары да бергә туры килеп, менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә инде шулай китереп чыгарды һәм инде мин намазны өйрәнә башладым. Шуннан соң инде намазга басып, инде мин уйлыйм, менә минем белән яшәгән бу минем дәвәнием ул инде намазда иде, үзе абыстай иде, үзе инде ул атна сайын инде аның суббота яллары инде ул ашларга йөреп үтә иде, менә аның да дугалары беләндер дип уйлыйм. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән менә шулай әкрен-әкрен бу инде институтта укыган вакытта килә башладым. Әлбәттә, һәрбер дин вәкиле өчен дә төп берәмлекләрнең берсе булып гаилә тора. Хәзрәт, гаиләгез турында да сорашыр вакыт килеп җиткәндер, бу тамашачыларыбызга да гаять кызыклы булыр дип уйлыйм. Сез өйләнгән кешеме, балаларыгыз бармы? Әгәр дә бар икән, сез өйдә Илнур хәзрәт нинди ир һәм нинди әти? Бу кызык булыр иде. Өйләндем мин инде институтны укып бетереп, эшли башлаганнан соң, инде төпләп эшли башлаганнан соң 23 яшьтә шулай ук үзебезнең авылдан бергә укыган кызны алдым һәм инде бүгенге көндә менә 2010 елдан бергә гомер итәбез. Әлхәмдүлилләh, бар да яхшы һәм инде 3 малай үстерәбез. Берсенә 14 яшь, берсенә 11, берсенә 7 яшь. Инде алар шулай ук мәктәпләрдә бүген белем алалар, гыйлем алалар. Аннан тыш инде әлбәттә менә мәчетебездә дә дини гыйлем алу белән дә шөгыльләнә. Шуңа күрә инде нинди ир булуымны әлбәттә инде бар тик хатыным гына әйтә аладыр, мин инде үзем әйтә алмыйм. Ләкин инде малайлар булгачтан без инде үзебез авыл малайлары тәрбияне эш белән дә тәрбия алып үстек һәм гомумән яхшы тәрбия булды. Әти-әниләребезгә Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм инде үземнең малайларыма да мин инде эш тәрбиясе дә шулай ук менә гыйлемләре арттыру буенча да дини тәрбиядә биреп, инде менә шундый тәрбия алып барырга тырышабыз. Һәм гомумән юк безнең бурыч аларны ниндидер зур гыйлем ияләре итү, бары тик алар яхшы кешеләр булып, һәм инде кешеләр дә алардан риза булырлык, аларның тәрбиясе булып, һәм иң мөһиме Аллаһ Тәгалә алардан риза булырлык итеп тәрбияләү. Рәхмәт, Илнур хәзрәт. Илнур хәзрәт, сез мәркәзебезнең иң яңа, күркәм Рауза мәчетенең имам хатибы булып торасыз. Бу вазифага сез ничек килдегез? Шыраклы рәвештәме, көтмәгәндәме? Һәм бу имам хатиб вазифасыннан ниндидер бер горурлык хисе бармы? Әллә инде бу бик җаваплы бер вазифага әверелдеме? Әлхәмдүлилләh, барысы да инде Аллаһның тәкъдире белән, Аллаһның рәхмәте белән. Әлбәттә, мин үземнең тормыш барышында, укыган вакытта, соңрак эшләгән вакытта бер дә башыма да, уема да
көтмәгән идем. Инде ахыр чиктә менә шундый мәчеттә имам вазифасы, хәзрәт вазифасы башкарырмын дип, әлбәттә инде без аралаша идек хәзрәтләр белән дә, имамнар белән дә, ләкин үземнең уйыма да бер вакытта да кермәде. Менә монда имам булып инде эшләргә туры килер дип. Һәм инде андый минем теге сорап дугалар да булмады, андый дугалар, ләкин барысы да бик тиз булды. Һәм мин хәтта үзем дә аңламадым, ничек мин менә бу мәчеттә инде имамлык вазифасын минем өстемә, менә сез әйтәсез горурлык, әлбәттә бернинди горурлык юк. Мин әлбәттә бик куркам җаваплылыктан, чөнки җаваплылык бик зур. Әлбәттә мин әле үзем дә ул җаваплылыкның нинди дәрәҗәдә зур булуын аңлап бетермәсәм дә, ләкин аңлап бетергән дәрәҗәдә мин инде куркам. Шуңа күрә бу минем өчен иң зур җаваплы урын, җаваплы хезмәт, җаваплы эш булып тора. Шуңа күрә иң мөһиме менә бу гамәлләрне кылганда, эшләрне эшләгәндә, менә Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгармаслык иттереп, инде гөнаһлар кылмаслык иттереп, үзебезгә дә һәм менә мәхәлләбезгә дә, халкыбызга да хәерле хезмәт күрсәтергә һәм динебезне бар тик матур яктан күрсәтеп, халкыбызга, инде милләтебезгә яхшы, хәерле эш алып барырга дигән менә шундый ният кенә хәзерге вакытта. Әмин, шулай булсын, Илнур хәзрәт, алдағы эшләрегездә барлык уңышлар телибез. Бу тәүлек буе тәмамланмый торган эш ди башка хәзрәтләр имам вазифасы турындагы сорауга килеп җиткәндә, хәзрәт, чынлап та халык имам хәзрәт кешеләрдә чиста кеше, саф пак кеше, афу итегез, хәтта әүлияләр күрәләр. Ә чынлыкта имам булып эшләү, имам булу, ул нинди эш һәм вазифа? Дөреслекте менә мин хәзрәтләр белән бик тә килешәм. Чынлыкта да бу тәүлек буе бетми торган эш тә, хезмәт тә, әлбәттә инде халыкның имамнарда инде әүлия дип әйтә алмыйм мин. Хәерле кеше күрергә тырышулары әлбәттә бу дөрес, чөнки әгәр дә инде имамнар да безнең начар гамәл күрсәтсә, бит инде алар булырга тиеш, үзләрдә үрнәк, бүтән җирдә үрнәк, мәчеттә генә түгел, мәчет белән гамәл төгәлләнми, хезмәт төгәлләнми, иң беренче чиратта урамда да, гаиләдә дә, һәм гомумән бүтән нинди өлкәдә без яшибез, кайда хезмәт куябыз, кайда йөрибез, ул кибеттә булсын, башка җирдә булсын, бүтән җирдә әлбәттә инде үрнәк булырга тиеш. Үрнәк булу әлбәттә бик авыр. Шуңа күрә хезмәт инде сине күреп торалар, синең гамәлләреңә игътибар итәләр, инде игътибар итәргә тырышалар. Шуңа күрә мин инде барлык имамнарга, хәзрәтләребезгә инде дуа кылып сорыйм, аларга менә Аллаһ Тәгалә үзебезгә дә шулай ук менә бу юлда нык булырга, чөнки әле вәсвәсә дә бар, шайтан да котырта, инде күбрәк тә миңа менә без үзебез мәдрәсәдә укыган вакытта мин үзем дә шулай ук сорау бирдем, менә сез имамнар, сездән үрнәк алалар, ни өчен менә кай вакытта менә шундый күңелсез вакыйгаларда килеп чыгарга мөмкин диләр. Илнур, менә инде кешеләр янында бер-ике шайтан йөрсә, безнең янда алар күпләп йөриләр, инде юлдан аздырырга тырышалар, чөнки нәрсәдән инде имамнарны юлдан аздырсалар, инде аннары халыкны юлдан аздырырга җиңелрәк. Шуңа күрә әлбәттә инде менә моны аңлаган хәлдә бу әйтәм бит зур җаваплылык, һәм инде менә барыбызга да Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен иде, менә бу җаваплылыкны инде дөрес аңлап һәм шушы җаваплылыкны тойган хәлдә гамәлләребезне куярга. Әмин, шулай булсын, Илнур хәзрәт. Илнур хәзрәт, сез имам булганнан соң әйләнә тирәдәге кешеләрегезнең сезгә карата булган мөнәсәбәтләре үзгәрдеме? Сез моны тойдыгызмы? Мөнәсәбәте үзгәрде дип әйтә алмыйм, чөнки без менә бит имам булдың да син 100% икенче кеше булдың дигән сүз түгел. Менә без нинди идек, шундый булып калдык.
яңадан инде өстебезгә җаваплылык алдык, өстебезгә гыйлем алдык. Шул гыйлемне инде хәзер аларга менә без таратырга тырышабыз булдырылган хәлдә. Бәлки үзгәргәндер нинди планда бу таләп артты дип әйтәсем килә. Әлбәттә инде таләп артты алар тарафыннан да һәм инде үзебез тарафыннан да үзебезгә карата таләп артты. Бар тик шул планда гына үзгәреш булырга мөмкин, башка планда юк. Хәзрәт, бер сүз белән генә җавап бирегез әле. Бу статусны йөртү җиңелме? Юк, статусны йөртү җиңел түгел. Җиңел түгелме? Юк. Рәхмәт, Илнур хәзрәт. Илнур хәзрәт, без шушы кайнар ноктада тапшырыбызның финал соравына да килеп җиттек. Илнур хәзрәт Вафин. Ул кичә нинди кеше иде дә һәм иртәгә нинди булырга тели? Җавап биреп китмәсезме? Ильяс, без һәр вакытта үсештә булырга тиеш. Инде әлбәттә без кичә бер этапта булсак, иртәгә инде мин үземә генә түгел һәм бөтенебез дә безнең инде икенче этапка күчергә тиеш. Әгәр дә без шул ук этапта калабыз икән, безнең инде деградация башлана. Безнең бит инде юлыбыз билгеле, без инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән җәннәткә барабыз. Иртәгә менә без җәннәтле булсак, әлхәмдүлиллаһ, бу иң зур безнең булган эш һәм гамәл булган булыр иде. Рәхмәт, Илнур хәзрәт, бүгенге бергә бер әңгәмә өчен алдагы дини эшчәнлегегездә бар тик уңышлар һәм якты юллар теләп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дип киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз, хәзрәт, кабатна рәхмәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Бергә бер тапшыруның яңа чыгарылышында біз мәркәзебезнең Рагуза мәчете имам хатибы Илнур хәзрәт Вафинның тормыш һәм дин юлын өйрәндек. Әйе, ул гаять кызыклы һәм вакыйгаларга бай булып чыкты. Без сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр дип сау булышабыз, иншаллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сау булыгыз.